Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлим мин Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, матур, уңышлы эш көне тели. Бүген 23 ноябрь, пәнҗешәмбе. Көнегез сөенечле хәбәрләргә бай булсын. Ә без исә тарих битләренә кереп калган кайбер вакыйгаларны барлап алык. 1924 елның 23 ноябрендә Мәскәү радиосының беренче тапшыруы радио тулкыннар аша тапшырыла. Бу көннән Советлар Союзында даими рәвештә радио тапшырулар чыга торган була. Мәгълүмати аналитик тапшыру атнага 4 тапкыр чыкса, аннары көн саен, соңрак тәүлегенә 2 тапкыр чыга башлый. Бүген 23 ноябрьдә халыкара акварель көне. Бәйрәмне башлап җибәрүче Мексика рәссамы Альфредо Ражо. Бу кешенең тырышлык аркасында 20нче гасырның икенче яртысында акварель белән кызыксыну арта. Альфредо Ражо үзе беренче булып Мексика акварель җәмгыятен, акварель музеен оештыра. Аннары башка илләрдә мондый җәмгыятьләрнең таралуына ярдәм итә. Шулай итеп, 1991 елдан алып ел саен 23 ноябрьдә халыкара акварель көне үткәрелә. Аның турында халык язучысы Гариф Ахунов булай дип язып калдыра. Әлеге актрисаның чыгышын күзәткәндә, драмтеатр сәхнәсендәме яисә эстрада булсынмы, сәнгатьнең аның өчен һәр вакыт улы шатлык икәнлегенә торган саен ныграк төшенә барасың. Тамашачылары күңеленә ачкыч тапкан, меңләгән йөрәкләрне сөендергән, шатландырган улы сәхнә остасы ул Исламия Мәхмүтова. Кадерле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбызны без РСФСРның ат казанган Татарстанның халык артисты Исламия Мәхмүтованың иҗатын барлауга багышларбыз. Син беләсең,
Әйе, күңел аны юксына. Аның шилтерә баккан шишмә сыман тавышын сагына, аның рольләрен сагына. Исән булса, 1 декабрьдә Исламия апабызга 80 яшь тулган булыр иде. Әмма ни кызганыч, 2019 елның 3 декабрендә ул арабыздан китеп барды. 7 декабрь 18 сәгать 30 минутта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Исламия Мәхмүтованың тууына 80 ел тулу уңаеннан искә алу кичәсе концерт узачак. Аның исеме дә «Кыр казлары артыннан» дип атала. Бу турыда тулырак итеп студиябыз кунагы Татарстанның атказанган артисты Исламия һәм Хәлил Мәхмүтовлар кызы Лилия Мәхмүтова сөйләр. Лилия ханым, исәнмесез? Хәерле иртәләр. Чынлап та менә әлеге чараның исемен әйтүгә үк күз алдыбызга Исламия апа килеп баса. Әлбәттә, чөнки иң танылган роле ул әнинең «Кыр казлары артында» дигән спектакльдән Ясмина роле иде. Әнигә бу рольне биргән вакытта әнигә бары тик 35 яшь булган була инде. Һәм әни әле Равил абыйга Тумашевка үпкәләп тә йөргән була. Равил абый, нишләп сез мине 35 яшемдә 55 яшьлек хатын роле бирдегез дигәч, Исламия бердә бер Шылман ханым, ул синең иң яраткан һәм иң танылган ролең булачак әле дип әйткән булган һәм чыннан да менә күпме Ясминәдән соң күпме рольләр уйнаса да, аны барыбер менә кая очрашуларга барсак та, гастрольләргә йөрсәк тә, гомумән спектакльләр нинди төрле образда спектакльләр уйнаса да, барыбер шушы Ясмина ролендагы уйнаган, җырлаган «Кыр казлары» җырын сорыйлар инде. Исламия, шушы җырыңны җырла әле, зинһар өчен дип. Әйе, бездә әлбәттә бу җырны birazdan ишетә алырбыз. Чарага әйләнеп кайтсак, 7 декабрь дип әйттек, 18 сәгать 30 минутта. Әйе, 7 декабрь 18 сәгатьтә 30 минутта без әнигә багышланган театрализованный концерт булачак безнең. Һәм әлбәттә анда әнинең күп биографик җирләрен ала торган булабыз. Ул үзе куйган, үзе язган спектакльләрдән дә өзекләр булачак. Әйтик, ул аты барның дәрте бар, Наил Гаетбаевның, аннан Рәдиф Сәгъдинең Сынган беләзек әни куйган спектакльләр инде. Һәм үзе язган, күрәсем килгән иде, Син бит минем бер генәм һәм Мәхәббәт чишмәсе дигән спектакльләрдән өзекләр булачак. Аның режиссеры безнең театрда мәле күптән түгел генә атказанган исеме алган Зөлфәт Закиров артистыбыз куячак инде, советнигыбыз Зөфәр абый Харисов. Аның менә сценарийын бездә күптән түгел генә шунда менә әле генә алган, атказанган исемен алган Илфак Хафизов белән Шамил Фәрхетдинов яздылар. Менә шуңа күрә Алла бирсә менә репетициялар башланды. Әзрәк урысча әйткәндә раскидать итә башладык инде, менә җыя башладык концертны. Шуңа күрә әзрәк менә шул күзәтеп барган җирләрдә, әле мин ул җирләрдә юк, чөнки мин Исламияның олыгайган вакытын уйнаячакмын, яшь чагын инде бездә Резида Саляхова уйнаячак. Аңлашылды. Чынлап та Исламия апа Мәхмүтова бит ул театр сәнгатендә тирән эз калдырган, якты йолдыз булып кабынган шәхес. Бер караганда театр аны, ул театрны эзләп тапкан кебек булган. Яни ул гомумән кечкенәдән үк менә әни бик матур җырлый торган булган кечкенә вакыттан ук инде. Шуңа күрә аны урындыкка бастырып җырлата торган булганнар һәм ул шигырьләр сөйләгән. Артист булыр бу, мөгаен артист булыр дия торган булганнар инде. Шуңа күрә кечкенә вакыттан ук син кем буласың дип сорагач, мин артист булам дия торган булган әни. Һәм менә шушы хыялын тормышка ашырыр өчен 19 яшьлек кыз Казанны күрергә килгән җиреннән Спас Кремльгә килеп инде менә Тинчурин театры, ул вакытта Тинчурин театры түгел, ул вакытта Күчмә театры дигән вывесканы күреп, шушында өскә менеп китәләр дә Кремль бинасына инде Күчмә театры ул вакытта шунда урнашкан була. Һәм шунда менеп бер кеше дә юк, бөтенесе отпускыда. Һәм минем артистка буласым килә, кемгә күренергә булыр икән дип шундый сорау белән мөрәҗәгать итә инде. Һәм шул вакытта
аны иң беренче күргән кеше ул Кәшифә Тумашева була. Сеңлем, син нәрсә эшли беләсең соң? Дигәч инде мин Галия Банудан үзек күрсәтә алам сезгә, укып күрсәтә алам дип Галия Бануның монологын укып күрсәткән. Һәм аннан соң яхшы, шигырь сөйли беләсеңме? Беләм, апа, беләм. Менә Алсуны беләм, Хади Такташны. Урам буйлап Алсу килә, үзе матур, үзе сөйкемле, үзе усал, үзе бер дә усал кебек түгел шикелле дип Хади Такташны сөйләп күрсәткән. Һәм шуннан соң әзер дип беләсеңме соң? Беләм. Кама буе безнең як дип җырлап җибәргән. Аннан соң әби беләсеңме соң? Беләм, апа. Илә дип шайтырып. Бип тә күрсәткән. Ярар сеңлем. Әйдә эшкә урнаш. Тора бара күрербез дип инде әнине иң беренче эшкә урнашкан вакытта аны башта бутафор костюмер итеп алалар. Һәм менә күпмедер бер 3-4 ай узады һәм аңа иң беренче Туганнар дигән пьесада аңа баш роль бирәләр. Һәм менә шушыннан алар әни инде менә актриса булып уйнап китә. Күп тә үтми 66 елда театр училищесын тамамлап әти килә һәм алар менә бары тик 2 ай гына бер-берсе белән дус булып, бер-берсен белеп, шайтып 2 айдан соң алар өйләнешәләр. Менә 30 декабрьнең 66 елда аларның туйлары була. Искиткеч матур тарихлар ишетәбез без. Булар бит бер кайда язылмаган. Шуңа күрә безгә бик кызык һәм менә рольләр турында дип әйтеп киттегез. Сез менә бу урында Ислам апа башкарган бик хисап матур рольләрне карап киттек әле. Рәхәтлән. Киләле, әти, бүген эшкә барганым, күҗә шакыртып алды да каралы. Сез лотерейга машинасыз нишләтмәкче буласыз ди. Maqam, bırakmak, hatının maqam, nikahmak. Neşet dilereli? Her mecnun'da bir leylede min hayle. Etisi karalı. Min amında varsa da saray yıldızı deyip kışkıralar. Şunun da şulay mı mi? Sen andımın digine atıyor. Min bundan bir fayda gitmiyor. Bizimiz yaşayın geldi ve kaçarıp yaşayın. Min andi kilinni tutup samana bastırmayın. Минем килен авылда бер булырга тиеш. Минем килен мин дигәнчә булырга тиеш. Зифа буйлы, акыллы, белемле, дипломлы, машиналы, әти әнисе ыштыбыты, каядыр зур урында эшләргә тиеш. Һәм без аны кешен табачакбыз. Авыл кызларының берсен дә мин өймә аяк бастырмыйм. Менә шундый матур рольләр, чынлап та алар безнең телевидениеның алтын фондында саклана, һәм аларны без бик яратып карыйбыз. Чынлап та менә Лилия ханым, сез бит инде сезгә бик күп тапкыр әйтәләрдер аны, сез Ислам апаны хәтерләтәсез. Аны әйткәннәре бар, шуның да күп кеше миңа шулай әйтә, улгайган саен Исламиягә ашап барасың дип әйтәләр. Әйе, шуңа күрә инде менә ул аның режиссер буларак та киңәшләре, актриса буларак та киңәшләре сезгә тормышыгызда бик нык ярдәм иткәндер, шулай бит? Әлбәттә, әни үзе ул театр училищесында укымаса да, аларны институтларны бетермәгән булса да, барбер аның менә үзенә булган хас ниндидер алымы бар. Әйме, әни ул безнең гомумән бик талантлы, күп кырлы талантлы кеше. Ул бит спектакльләрдә генә уйнамады, ул режиссер булып та эшләде. Шуңа күрә аның менә бихисап ул үзе 3 пьеса язды. Унга якын спектакльләр куйды. Аннан соң әле алар менә Мамашы Кураш һәм аның балалары дигән Брехт буенча аның тәрҗемәсен ясадылар. Һәм ул иң танылган спектакль, чөнки шушы спектакль белән әнине әле 2 мәртәбә Тукай премиясына да тәкъдим иткәннәр иде.
Оланда Мамашы Корашын ойнады. Һәм әлбәттә әни күп кырлы талант иясе дип әйтәсем килә. Җырласа җырлады, сөйләсә сөйләде, куйса куйды. Әлбәттә менә мин хәзер күп спектакльләрдә әни махсус минем өчен менә пьеса язды дисәм дөрес булыр. Һәрбер пьесада минем үземнең рольләрем бар. Шул ук менә күрәсем килгән иде. Сыңган белән син бит минем бер генәмдә һәм менә Мәхәббәт чишмәсендә махсус минем өчен язылган рольләр бар иде анда. Куйган вакытта әни ул кешегә һәрбер персонажның характерын аңлатып күрсәтә белә торган иде ул. Ул мизансценалар бәлкем грандиозный мизансценалар куймаса да барыбер ул менә характерын аңлатып бирә ала торган иде. Миңа менә бу образ буенча менә шушындый характерлы булырга тиеш ул дип менә шулай һәрбер артистка аңлатып бирә ала иде. Һәм нәрсәдән чыгып шулай сайдый алды икән ул аны? Ничек яза алды икән ул? Ул аны язган вакытта бәлкем шулай күзаллагандыр дип мин шулай дип әйтәсем килә инде. Күзаллагандыр. Менә әйтик күрәсем килгән иде. Спектакльдә ул һәрбер артистка аерым күзаллап язды. Шуңа күрә биргән вакытта да ул шушы миңа менә шундыйрак характер кирәк. Миңа менә булайрак уйнагыз дип аңлата торган иде ул. Ул бит менә күп режиссерлар хәзер тегин ничек бар шулай уйнарга кушалар. Әйдә уйнап күрсәтегез миңа нәрсә булса да дип. Ул именно характер биргәч, аның ул образны табуы җиңелрәк. Әйтәмеш менә шуңа күрә ул анарсан артистка бик күп таташа свобода бирә менә кешегә. Ирек биргәч, артистның эзләнүе уңайрак. Ул рольгә табырга, үзеңне табырга уңайрак. Аңлашылды. Ул үзе дә бит шундый иркен иде. Менә Ислам апаның менә без рольләрен карыйбыз, әйме шул кадәр иркенлек белән уйный аларны. Искиткеч рольләр. Лилия ханым, кызганыч безнең вакытыбыз чыгып бара, туры эфир бит. Шуңа күрә инде без инде тагын бер тапкыр тамашачыларыбызны әлеге искә алу кичәсенә чакырып калабыз. Һәм бүгенге очрашуыбызны дип әйтик, моңсу җырлар белән тәмамлыйсы килми. Чөнки Ислам апа безнең күңелебездә һәр вакыт шундый якты булып калды. Шуңа күрә киләсе җырыбыз да аның рухына багышлансын. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Генә сиздермичә яшьлек гомерем үтә, күңелем һич тә картаймый, һаман да нидер көтә. Картаямын исем йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Картаямын исем йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Нигә соң болай үземне канатлыдай хис итәм? Әллә яшьлегем кичләре әйләнеп кайттым икән? Картаямын исем йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса да. Картаямын исем йөрәк, маңгайлар сырланса да, үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырланса